Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hürmetli tomoshachilar. Huzur TV telekanalında xeyirli saatda topshiruu boshlana. Sizni men Rizida Salahova salamlayman. Bugun studiyamizda qonaqda ishmakar kunchi Daniyar Hajiyev. Xayrli kunlar, esanmisiz? Xayrli kun. Daniyar, aytingizlar, siz texnik universitetini bitirgan kishi, energetik, nechga yetib kunchi bo'lib ketdingiz? Kunchi bo'ldim. Ishdan qaytib boraydim men. Tak. Көзейме, қышыйме, салқыны. Қайтам. Татарстанның келешегі боласы кішім айтам, шул айтып йөрергә тиешмейді орамда. Нешо, самолетта ұшып йөрергә тиешмейді? Жоқ, енді ішке бардым, қайттан, 8-ден 5-ке, день 40 деді, күн сайын шол. Қарадым да, әйді, ішлеп қараймады. Шолай кетті ол. Башлады. Не үшін күнші, не үшін, мәселен, башқа бір дизайнер түгіл? Дизайнер да болуға тіледім, рәссам болуға тіледім, ясап қарадым. Қарайым, келіп шықмай. Мен аңлайым бет. Яқшы рәссам болу үшін оқу керек. Нәрсе керек, университет керек, колледж керек, тағы нәрсе керек. Мұнсы мен түгіл, мұнсы менікі түгіл. Яры, әйді, бәйлеп қараймадым, бәйлейм. Келіп кіна шықмай, тігіп қайбекшан шығай тұшылай. Ол келіп шықмай. Сен бейлей де білесің ой, Данияр? Ескеткеш кіші. Қызларыңа демек үшін маскелар сен бейлейсің? Йо, бейлеу менің үшін болмады ол. Сенің үшін болмады. Келіп шықмады. Соңынан абайыма телефон бөлі кетті. ДНС 5000-ға. Ол уақытта. Инстаграм қойдым. Мұны бітінде кісе де ертіп болмай, маңа чехол керек. Йоқ, енді Инстаграм қойдым. Так. Инстаграм қойдым да, қарайым тегінде бір күнше ұшап кетті. Мен де бұлдыр алам. Сен бұлдыр алған, мен бұлдыр алам ішінде. Мен де бұлдырмасан, кім бұлдыр алған? Солай баштап жібердім я. Ақша бар, 12 000 посылкаға жібердім мен Японияға. 12 000 қатырлеймін, бүтін ақшамны. Көндер анда, құралдар, тегісі мұнсы. Жіплері, бүтін сүйінде. Аңа қатылы ол бетінде тегі насадилалар, яшылардың максимализм бар бүде. Киттім, кибетке алдым, тегі бар тәлі, насады ағаш бойынша сверло, тишкеш, нәрсе дейсем, шулдайын, мұны қатылын, көп мәді бол, 4 сантиметр болғандар, кеңдегі. Алдым мен мұны башын кесіп аттым, киттім дұс абайға, әйді, ясырады, пробойник, тишкеш, вилка көбік. Біз башладық енді, кесебіз, неше 5-6 тішлейді ол. Ну, неше келіп шыққанда, шонан тишіп, пробойник ясап, бірінші тишкешіне ясадық. Ясадым да енді, қарайым тегінде, кімдіңдір, нендер ескі күн аяқ кеме ятанда нәрсе ята, кестім да енді, тиштім мен мұны. Ненде жеп бар, шоның бән тектім. Аннары мен ясадым, ең бірінші ясадым мен чехол, транспортный картаға. Шоған чехол ясаған ең. Әйбәт келіп шықты ол. Шынан кетті бұл. Тек шулай да башта бетінде майлығына бармай, бара-бір келіп шықмаған, бұзған уақытларда болғандар күнде. Ол ғади кішін шулай. Сен ғади түгі? Қолынан келі әбет мұның. Жыл уақытта шанышты да енді көңілі. Шанышты да, әлхамдулилля. Анар күн қайтты, бірінші күнді бұздым, анар шаныш кете башады. Келіп шықмай нәрсен, келіп шықмай. Жоннан, таған нешік қайтардың енді бұл шанышын? Анар әйді, болмаған. Тұрша тұрғаш келіп шыға башлады бейді бұл? Әлхамдулилля. Неше ел енді сен бұл қызметті? 2013-14-тен деген, әйді 14-тен дейік. 4 ел. 4-5 ел енді хатты. 4-5. 5-ші әкетті енді. Субханалла. Заказлар бар мысын? Бар енді, нешік болмасын, әлхамдулилля. Шулық Инстаграм ердәм етемен қалса бұл ішті? Инстаграм ердәм еті. Қәр бір түленген әйбірден салымын төлейбіз 4%. Бек бәйін біразы болды бұл дәріздеріз. Төлейбіз, әлхамдулилля. Заказлар қойын келесің? Татарстаннан ғына ма, әлі Россияның башқа түбәклерінің шетелдерден бар ма заказлар? Көпшілік Татарстан? Татарстаннан. Нешектер Мәскеу білән Петербургта, көп кіші мен достарым Мәскеу білән Петербургқа сатанда кішілерін ақшалар көбірек. Менің мала келіп шыққан негедір. Татарстанда жеткен. Не үшін? Ең мұхимі. Не үшін? Менің үшін өз милләтіме ішлеу ол ғұрурлық. Дұрыс. Ғұрурлық. Дұрыс. Сен енді татар егітлерінің осылы боларақ? Милләтпәрвер боларақ. Милләтпәрвер боларақ. Бек дұрыс. Рахмет, Данияр. Бұл бек мақтауға лайық сифат. Бек әйбәт. Шулай да ең актуаль аксессуар нәрсе бүгінгісі күнде? Ең еш ішләне тұрған, ең еш заказ бере тұрған. Кіші ақша ярата ішінде, шул қалталар енді, бумажниктар, шолдар енді. Ақша яншықлары. Ақша яншықлары. Аңлашылды.
Сен көрдің бе күн ішпешмақны? Көрдім. Субханалла. Мен аны бірінші көргенде айттым, мұны гений жасаған. Анар еске түсіп, мен жасадым шан. Міне бит. Тамашашыларға айтайық әлі, Инстаграмда сен нешік табырға бола? DANIER, то есть Данияр. Так. Нұқта. Хазиев. Ну, русша жаздым, енді Хазиев деп жазасы қалған, бәлки Хазиев деп жаздым. Ярым айтам. Сүйінсіннәт бүгінге айтам. Демек, сенің бүтін күн ішләнмәләрің шушы битіңде, аккаунтыңда бар, заказ берерге бола, Инстаграм ошада. Әлбәтте. Яқшы, бұл тамашашыларға бик кереклі мәғлүмат. Әйтәлі міне, сен бітінде әнең оқытушы. Әнең оқытушы. Әтең хөнәре бойынша журналист болса да, бик ұста агроном болған. Бик зыялы ғайләдә үскен бала сен. Зыялы түгел дейін. Нешек деп әйтейін. Нешек башладық біз? Біз башладық Ақтанышта. Ақтанышта шындай күнлер бар еді, біздің хәтті ипиге ақша жоқ еді. Шулай да бұлайды. Бірінші тапқыр мен көрдім, парктан барабыз, ята ипи кисәге хаманда май яғылған, еще үстіне варенье яғылған. Майта елайсылар келді, кіші шық өйді. Шулай башанды ол, ақша жоқ еді ол уақытта. Анар енді, альхамдулилля, председатель болды, Телекей ауылында. Анар шында кетті. Андан соң сіз Оршаға көшкен болып шығасыз бетері? 2006-да. 2006-да? 2006-да көшті Оршаға. Сен шуқ бала едің бі кішкене вақытта? Мен ме? Жоқ, мен бек жетті егет. Мен бек шуқ болғансың бұғай. Сен әнең ішлеген мектепте оқыған болып шығасың ба? Әлі сіз екі мектепте ме? Жоқ, әне бек қаты біздің контрольда тұтырға елтайды. Әнең ішлеген мектепте? Аптыраймен, бұдынаға иқтивар дейді ме? 3, 6, 5, 7 яшқа қәтлі әтиянесі балалардың қолына тұтып ерей. Мен үйден шығып кеткенде мен 3 яшы. 3 яшта мен үйге қайтып кірмейдім. Біз шулайдық, біздің ала жоқ етігі. Қолыңа жуәлі, тоқтал, міне тігі салфетка білен қолыңа сүртейік әлі. Біздің андай бір еғой, Софана, біз орамда өстік. Анасы сен бетінде бек ерте мұстақилікке үйренгенсің. Оқтаныштан сен бек ерте Қазанға көшіп келер. Қазанға түгі Шаллыға көштім, 6-шы сыныфта. 6-шы Шаллыға сыныфтан башты. Шаллыға башты. Татар-түрік лицейін бітірген егіт мәсің? Татар-түрік лицейін бітірген егіт. Бек ерте башладың сен мұстақил тұрмышына. Ауыр болмады ма? Жоқ, ол кереге. Не үшін? Көп кіші айтыр, ой, бұл масайға, бұл кеткен енді бұл. Кішінің бар дәрежесі. Нендейді бір өрлерге ерекшік, анар кетерге керек. Қайшан сен аңлайсың, сен мұнда қалмады. Мәне сен ойнайсың ма сен теншерінде? Ешін бір күн айтасың. Теншерін қаяда, мен қая. Мәселен. Так. Мен де сәфәрде оқыдым да, оңладым, айтам, мұнда неші мендемін? Алыр мәғлүмет те қалмады дейдің енді? Не үшін? Ең мұхимы. Бек яратқан сұрағың бұға сенің. Не үшін? Не үшін? Біләсіз бе, қойын келді не үшін? Почему? Потому что. Не үшін шүнки? Так. Шүнки деп башлап жібереді? Шүнки. Сәфәрде, Ақтаныш ауылы, ескі сәфәр ауылы. Бек көп сәлемлерім, менің яратқан жерім. Бұл елдің қайтым елайсыларым келді, ауыл біті. Бұлай барса 30 жылдан ауыл қалмайшақ. Бітті все. Біз нешлей алабыз? Біз нешлегенде? Мен өзімнің ауылға қайтасы келер. Мен шын айтмақшы оны, сен шәһәрде яшап жатасың? Жетмейме, мұнда қысан. Шәһәр қысан. Шынды зор шәһәр сен қысан, кішкене ғана ауылда сен рахат болашақ. Мұнда кіші көп. Субханалла, кіші көп. Ауылдан келген кішілер көп. Келелер имештер бәхіт іздеп, имештер ақша іздеп. Сен бит өзің де келгенсің, Данияр. Не кетмейсің ауылға? Мен бит аңа келмедім. Жоқ. Сен Лейна іздеп келдің, шылай ма? Аңа да келмедім. Мен не үшін келдім? Барып қарайым әлі. Нешік мекенімді? Һәм бүгінгі күнде мен қоя тұрам биіктауда, Қазанда тұрмайым. Не үшін? Чөнки Қазан менің үшін қысан. Сәфәр хақында. Сәфәрде хәтта менің классымда 2-ші жылға отырып тұрған кішілер барды. Біздің білім беру нешік ұйышқан бүтін келеш, қайшан ең зағиф білімді кіші аңламай, біз бұл темадан кетмейбіз. Ол аңлағанша шул темада отырасың. Татар түрік лицейінде Шаллыда мен кіргенде 600 кіші еді. 600 бала оқырға кірмекші еді. Алдылар көпмесін, алдылар 22-сі ме 20 Естественно, ол кіші арасында ялашаса мен 14-ші орындым. Сәфәрден келіп, анда келгеніммен бірде өкімем. Шул мектеплер арқасында менің ескерткіш достарым бар. Менің
ол мәктеп арқасында 2 тілім бар. Бұл 2 тіліне қосылған тағын 2 тіл, 4 тіл. Яғни татарша, русша, түркше, инглизше? Әй, әлхамдулилля. Хам ең мұхимы ол андағы мұхит, достар яғына. Достар яғына ол бек мұхим. Не үшін? Чөнки туғандарын сайламайлар. Мәселен, сен туғаның шондай болды екен, неше тәсің енді? Сен білен яшайсың, ләкин достарын сойлайлар. Хам достарын сойларға керек. Не үшін? Чөнки дұрыс сойламасаң кетесің, алар білен бір төбәкте. Әлхамдулилля, һәр бір достым менен яхшырақ. Ана шулай айтып, ләкин ең қызғанышы, хаман көңілге етіп тұра, мұхим, һәр кішілер, балалар, таңласағыз, балалар. 7-ші, 8-ші сыныпта болған балалар, оқығыз. Компьютер еронда, қызларығыз еронда, развлечение, клуб всякий еронда бүтінісі керек мәгән айбыр, электроникағыз керек ме, оқырға керек. Білім. Не үшін? Біләс ме қашан аңлай? 3-ші курста. 3-ші курсқа барып жетесің? Біләс ме не үшін 3-ші курста? Чөнки 2 курс өттің, таған 2 курс бар. Мына сен ортада қалдың ма? Хам сен аңлайсың, дөрі жергелек мәгән. Дөрі жергелек мәгән, кері кетерге ауыр, еқті бәлсәң, Билл Гейтс, Стив Джобс, бүтінісі қайшан университетташы 3-ші курстансын. Не үшін? Чөнки 3-ші курсқа келіп жеткәч сен аңлайсың. Міне ол экватор. Сен де аңладың ма дұрыс жергелек мәгәнені? Мен де аңладым дұрыс жергелек мәгәнені. Тек шолай да біттем аңладың енді? Мен бет шынды кіші теге әйткен сөз атқан оқ. Башлаған ішіні тәмамларға керек. Тәмамларға керек. Ол бітінде. Анар қад бір сөзін былай ата башласаң. Ең мұхимі сен бітінде бүгін өзіңі тапқансың. Сенің міне деген ғайлаң бар. Тұрмыш иптешің Лия бар. Қызларғыз Мәриям Зейнәп бар. Аллаға шүкір. Міне деген һөнәрің бар. Сен кішілеріні қуандырасың шундай шәп аксессуарлар белән. Шуңа күрә Ләкин монда икенче ягы бар. Нәрсә бар? Һәм ни өчен үзең әйтмешли? Менә ни өчен? Вот менә миңа яхшы, әлхәмдулилла, миңа яхшы. Ә милләтемә? Вот милләтем менә шуннан берәнди файда күрәме? Синнәнме? Әлбәттә. Ничегенде күрмим? Юк, андый түгел. Менә Османский империя, Осман дәүләте. Так. 600 ел, 600-700 ел буе хөкем итә. Һәм ул вакытта Османлылар нәрсә ди? Без ди Османлы ди. Ә без менә урамга чыгып кара. Урамга чыгасың, татар үзен татар дип әйтергә уяла. Субхан, татар телендә сөйләшергә уяла. Ә дөньяга рәхәт. Ул татарча сөйләшә. 3-5 максатта акчасы бар, әлхәмдулилла, кирип питәҗкә 1000 сумга продукт ала, ә милләткә нәрсә? Синнән миннән башлана инде ул. Без балаларыбызга өйрәтсәк телебезне. Менә мин нәрсә дидем? Мин гел нәрсә дидем? Ни өчен күнне миннән алырга кирәк диде? Ни өчен? Чөнки мен бит чагыштырам. Әгәр дә бүгенге көндә миңа берәр кеше килеп әйтә икән, Данияр миссиян яхшырак ясыйм дип. Исегездә калыр, Инстаграмда иң беренче мин әйтәчәкмен, бу кеше миннән яхшырак ясый дип. Аннан алыгыз. Бу әйберне ул бит сату өчен ясалмый. Ну саттың, ярый акчасы бар. Ну шуннан нәрсә? Әгәр дә мин теге әлләнди начар сыйфатлы әйбер ясый икән, моннан файдасы нәрсә? Мин әйттем, минем милләтемә иң яхшысы дидем. Һәм минем милләтем дигәндә хар әйтәчәкләр, менә инде тагын башлады теге татарлар, руслар аеру түгел. Әгәр дә Татарстанда яши икән кеше, бөтенсе минем милләтем, әлхәмдулилла. Әгәр дә без Россияның бер өлеше икән, бөтенсе минем милләтем. Бу милләт, моннан бер кайда китә алмыйсың. Мин сайламадым ишан. Шулай булды, һәм мин моның белән килештем, әлхәмдулилла. Башка темага күчикме, Данияр? Син бит инде бик күптәннән дингә килгән кеше шулай бит. Намазга баскан кеше ким йөртте сине? Әлеге дин юлына ким басты? 2008-ме? 2008 ел. Ул басты дип алай дөрес түгел, ничек дип әйтә? Ул үзеннән үзе килә. Тик шулай да кимдер йөрткән бит инде, кимдер үрнәк булган сиңа шушы өлкәдә. Минем дусларым укыйды. Алар укыйды, мин укымайды. Алар миңа ниндер аргументлар китә. Мин үземнең контр аргументларны китерәм. Син андыйга оста инде, оста син анда. Ләкин бер көнне мин аңладым, ләкин үземнең аргументлар китергәндә дә бер көнне мин аңладым, минем аргументларым бик субъектив. Объективлык юк. Дә икенче тарафтан карыйм әле. Һәм дингә ул киләсең, былай гына дин намаз укый башладым да алай килмисең ул дингә. Дингә Аллаһ Субханаһу ва тааля шулай китерә. Яна шулай киләсең. Анда уже синең сораулар калмый. Ә кайчан дингә киләсең, ул синең сорауларың бар. Әнигә булай, әнигә тигләй. Ә кайчан дингә киләсең? Менә Аллаһ Субханаһу ва тааля сорауларга җавап табыла. Сорауларың калмаганнар. Син күрәсең. Шын күрәсең, ничек дөнья
ничек орнашқан. Мына мисал. Мисал. Объектив мисал. Не үшін? Чөнки мен өзім объектив көзіктен қараймын. Әгәр дә мин начар кешегә, мен әйтәм, мин яхшы кеше түгел димен. Әгәр дә яхшы кеше Син күрә беләсеңме соң үзеңнең тискәре якларыңны? Әлхәмдүлиллә. Әллә сиңа күрсәтүче бармы? Юк инде, юк. Ул кеше әйтә, менә тег Донер үзен былай тота, тегеләй тота. Бу бит образ. Бу бит образ. Ага. Димәк, күңелең синең һәммән Хәзер бетә. бу бит образ. Мин бит андай түгел. Мин просто менә камера күрендә тег үземне йолдыз. Әй, әзрәк кыланырга булдың инде. Юк инде, шулай әлләнчә килеп чыга инде. Автобуста барам. Транспортный карта бирделәр миңа. Минем әти 99-да үлгәнде. Шулай була теге ятим гаиләдән булгач, безнең әлхәмдүлиллә дәүләтебез, әлхәмдүлиллә балаларга бирә транспортный карта. Транспортный картага түлисең дә 300 сумга ай буе йөрисең. Хөкүмәтебезгә бик рәхмәтле. Транспортный карта бирделәр. Транспортный картаны беләсезме вакытта кайчан чыга? Бик дөрес. 5нче курсны укып бетердем университетны. Транспортный карта бетә. Ага. Мин алган вакытны теге компьютер техникалар ниләре алайга әле алга китмәгән. Мин аны алдым. Мин аны кулланам, йөрим шул иске картам. Әлхәмдүлиллә йөрим шул белән. Миннән берничә елдан соң абый алды. Ул вакытны инде компьютер актив кергәнде. Һәм моның 5нче курс биттеме, картасы ябылды. Всё, акча да сал булу эшләмиде. Ә минеке ябылмады 5 елдан соң. Тагын 5 ел кулландым мин анда. Мин аны өчен бик уят. Аны Аллага шәйбәт. Әйе, мин уйлап барам автобуста, телсә карадым да, әйтәм 5 ел үтте дидем, әйтәм 5 ел үтте. Ә ни өчен синеке ябылмады икән? Үзең яраткан сорауны бирим әле сиңа. Ни өчен ябылмады икән синеке? Әйт, җавап таба алмыйм. Ябылмады, яме, ярый, әлхәмдүлиллә. Йөрисең дә. Яхшы кешегә әйбер, яхшы кешегә кызганыч түгел. Әйтәм, шутлыйм 5 ел, 12 ай, 60. Так. Ярый. Әйтәм, һәр бер айны түгәм дә 1000 сум якынча. 60 меңгә күпме бу? 60 мең. Мин бит инде хөкүмәтнең хәзер хакына килдем 60 мең. Һәм миңа моның өчен уят. Ярый. Уйлап барам, әйтәм, 60 меңнән чыгарга тиеш бит. Ну шойт инде. Шулай инде уйлап карасаң, шуннан. Урладың җәзасы була. Аллам сакласын, гөнаһ кылдың җәзасы була. Һәм җәзасы булдым бу җирдә, җир йөзендә яшәгәндә рәхмәт әйтергә тиеш. Ни өчен соңыннан бик авыр булган өчен. Мәйтәм 60 мең чыгарга тиеш бит инде. Ничек чыгардың инде син моны? Чыкты ул. Берсендә өйдән чыгып киттем, суны ябырган тамам. Су басты инде. Бастырдым 5 этажга хәтле. 5 этаж. Һәм 5 этажга ремонт ясарга син түләргә тиеш булдыңмы? Күпме китте ремонт ясарга? 120 генә. 60 мең. 60 кына булгач ярый әле ул. 60 мең. Шул 60 мең кире чыкты. 60 мең. Димәк, халык әйтмеше кирәкмәгән җирне кашырга кирәкми. Әйткәннәр икән сиңа, димәк. Монда нәрсәңне кашыныңсың син? Менә монда бу уйларга бирергә кирәкми идеме? 60 мең тиеш бит хөкүмәткә дигән. Кирәкми идеме монда? Әллә инде срогы чыккан карта белән йөрү кирәкми идеме? Ансы да кирәкми иде. Кеше уйлый, мәсәлән, ипотека алам да, аннары ябам дип уйлый. Кеше шулай дип уйлый шуны. Инде? Ничек уйларга кирәк? Мин моны мәңге яба алмыйм дип уйларга кирәк. Юк. Ладно, теге ипотека биткәч тәүбә кылып өлгерсәң, әлхәмдүлиллә. Өлгермәсәң. Кредит ала кеше. Матур яшәсе килә кеше, субханалла. Соңыннан моның өчен түләргә кирәк бит. Кредитка түгел, кредитың өчен түләргә кирәк. Ләкин син аны бу тормышта түлисең бит. Аңлатар безгә, Данияр. Диспозицияңны. Дин бит алай димей. Дин әйтә моннан да ерак торды. Сен түләсең, машинаң да булыр. Ләкин бит машина булды да түгел, монда сорау бәрәкәттә. Мәсәлән, ишкән кеше белән утасың, син беләсең, моның дөрес түгел икән. Ну ладно, син әйтәсең, мин бит эчмим. Теге әйтәләр, мен туйда әйтә, Данияр киләсең, минем туйга, әйтәм, килмәй ни өчен, әйтәм, син ишәсең бит, әйтәм. Без диске ады менә ди. Аерым өстәл куябыз, әйтәм, һәм нәрсә куймайтам. Һәм нәрсә куй. Ә күп кеше бит теге бара да, юк, мин ишмәдем. Мин кырыйдагына утырдым. Ләкин бит асылы монда түгел. Нәрсә ди Аллаһ Сүбхәнәһү. Әгәр дә анда яраман эш бар икән, анда бәрәкәт юк ди. Андый гамәлләрдән ерак торырга кирәк. Ерак торырга кирәк. Әлхәмдүлиллә, менә алып баручылар бар, алып баручы төрле мәчетләрне, мәсәлән, беләсең, Айрат Загриевны. Әлбәттә. Вот Айрат Загриев нәрсә ди? Ишемлек булды, мин бармыйм ди. Шулай. Бу нәрсә бу? Бу стержень.
Акча бит ул, беләсең нәрсә? Сер ачам. Акча ул шундай бер ул килә дә китә. Бүген бар, иртәгә юк. Ул вообще бүген бар, бүген юк ул. Особенно кайчан син кибеткә җибәрәләр, все, бүген бар, бүген юк. Өч кыз белән яшәгәч бигрәк тә беләсең син моны. Шулай мин сине бүлдерәм, бераздан без дәвам итәрбез. Даими сәхифәбезгә тукталыйк әле. Бүген Тимергали хәзрәт Юлдашев безгә намаз уку тәртипләрен аңлатыр. Namazın əhammiyyəti nədən ibarət? Allah subhanahu wa ta'ala aytə birinchidən inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Dərslikdə namaz hər bir müsəlmana öz vaxtında məcbur buldu dedi. Farz buldu. Yəni namaz ol farz degan anlatır. Hər bir müsəlman kişisinə. Mənə bu ayət bizə dəlil olaraq kilə namazını öz vaxtında oxuğuz, həm ol sizə farz degan. Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləm aytdı: "Əvvəlu men yuhasabu yawmal qiyamə fəhiyəs-salah." Qiyamət günündə ən birinci nəsə turunda soraylar? Ol namaz dedi. Onun əhəmiyyəti şunda. Və izə salahat salaha kullu amaluhu. Əgər də ol əməl, ol namaz qəbul qılınatırğan bolsa, həm ol yaxşı bolsa, sifatı bilən barsı deymi? Demək, bütün əməlləri də onun yaxşı bola. Və izə fəsədəl kullu amaluhu. Əgər də ol naşar bolsa, onun bütün əməlləri də naşar bolacaq. Yəni, nəticən indi, namazın indi, tarmaşın şunday. Şuraya bitindi. Əgər də senin namazın aşıq-pışıq ikən, tavuk gibi okuysun iken tiz gene. Көңіліңдә хушук булмаса, менә бу да бик әһәмиятле. Çünki Allah Subhanahu wa Ta'ala ayta: "Qad aflahal mu'minun." Müminlər alар уңышка ирештеләр, алар бийек дәрәҗәләргә ирештеләр. Ну битенесе түгел ди. Аллазина hum fi salatihim khashi'un. Алар намазларын хушук белән укыдылар ди. Нәрсә дигән сүз? Рушан әйтәләр смирением дип. Татарча хушук диләр, ул гарәп сүзе инде ул. Әмма икенче төрле әйткәндә Аллаһ Таала каршында ниндидер бер мәхәббәт белән, курку хисе белән, ихласлылык белән укыган кешеләр. Менә бу намаз диде. Менә бу мөэминнәр кытылган диде. Менә бу намазның төп әһәмиятле урыны шушында. Намазны кем укырга тиеш дип без сезгә бу сорауга җавап бирдек. Yani her bir Müslümana o tiyiş dip ettik. Kim özünü Müslüman dip sanıy, kim la ilahe illallah Muhammed Resulullah dip iman getirdi, ol kişi namaz okurga tiyiş. Eğer de siz özünüzü Müslüman dip sanıysıken, siz de namaz okurga tiyişli bulasınız. Yani min əli əzir tugul, ol cevap tugul. Kişi bir qaşanda əzir bulmayı, ölgenşe əzir bulmayı ol. Qay vaqtda kişiler aytdılar, mənə min көңіл bilən şanam deyil. Əmin alarga aytam, "Anişə көңіл bilən aşam hissəsiz dip. Көңіл bilən aşap tabıla bit. Sen aytmana min көңіл bilən aşayım. Əgər də sen qolunu suzub əməl qılmasan, o senin көңіл bilən aşayım degənin məğənəsi barmı anın? Məndə da şolay. Көңіл bilən şanam dip gənə bulmay əməl kerak. Dində namazın tağın bir əhəmiyyəti var. As-salatu imadud-din. Namaz ol dinin tərəgi. Əgər namaz var ikən dinin kamilligi var. Namaz yox ikən din də cimriləşək. Yəni şuna görə namaz bik əhəmiyyətli нәрсә. Namazın türləri. Demək, namazın var farz. Alar 5 vaqt namaz. Ol irtəngi ilə ikindi həm axşam, həm yatsı namazları. Bunlarni oxu bizə farz. Anda var demək irtəngi namazı 2 rəkat farz. İlə də 4 rəkat farz, anlar ikindi, anları yatsı namazları 4 şər farz, həm axşam indi ol 3 rəkat farz. Anda var sünnət namazlar. Qaysın Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm bir qaşan qaldırmaydı. Bu sünnət namazlar deyə atalar.
Нәфил намазлар инде кешенең мәсәлән берәр ихтияҗы барлыкка килде ди. Любой бер ихтияҗы булырга мөмкин. Теләсәң инде. Мәсәлән, кеше берәр эшкә барырга тели. Аллаһтан сорый, ярдәм бирсәң иде. Хәерлесе булса иде дип, нәфил намаз укый. Нәфил намазларның берничә төрләре бар. Истихара, хаҗат намазлары бар, истисқа намазлары, һәм башкалар күп. Һәм менә бу нәфил намазларын Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям үзенең тормышында куллана иде. Яңгыр сорарга барса, нәфил намаз укыйлар иде, истисқа намаз дип, басуга чыгып намаз укыйлар иде. Безнең бабайлар да шулай эшлиләр иде. Без дә шулай эшлибез. Бу теләсә нинди вакытта укыла торган намазлар. Ләкин кояш байыр алдыннан һәм кояш чыгыр алдыннан бернинди намаз укырга ярамый. Мәчет намазлары бар ия. Мөселман кешесе менә шушы нәфил намазлары белән Аллаһ Тәгаләгә якыная. Фарыз намазларында мәсәлән бар икән аның җитешсезлекләре. Шул нәфил намазлары белән ул аларны камилләштерә. Шуңа күрә нәфил намазларын күбрәк укырга тырышырга кирәк. Аллаһ рәхмәт яусын. Хөрмәтле тамашачылар, без дәвам итәбез. Бүген хәерле сәгатьтә тапшыруында күнче Данияр Хаҗиев. Данияр, Коръән Кәримнең Нух сүрәсендә "Вә сезгә мал белән ярдәм итәр, я балалар биреп куәтләр" дигән. Аллаһка шөкер, синең менә дигән ике кызың үсеп килә. Мәрьям, Зәйнәп, менә дигән тормыш иптәшең бар, Лия. Без аның белән бик яхшы мөгамәләдә, шуңа күрә яратып әйтәм, яратам Лияны, аңа бик күп сәламнар әйтерсең кызларыңа да. Басыга сәлам әйткән. Рәхмәт. Әйтергә оныткан, бик күп сәламнар йөздә. Менә хәтле сәламнар. Кабул иттек, рәхмәт яусын. Галейкум ассалам Лияга да әйт әле, менә кызлар тууы, кызлар тәрбияләү сине үзеңне дә үзгәрттеме? Үзгәртте дип белмим, мин нәрсә үзгәртер икән иншалла. Үзгәрәсе иде. Үзгәртеп булмый. Кызлар туу бик мөһим ул. Ни өчен? Чөнки кыз тәрбиясе ул бик мөһим, кыз тәрбиясе. Чөнки ул бик авыр беренчедән. Икенчедән җаваплылык. Аның өчен соралайш. Шуңа да бик җитди карамакчы булам, ләкин кайбер чакта теге мин үзем дә бит әле. Уйнатырга яратам, шуңа кайбер чакта теге башыннан баш дигәндә китәбез анда. Мәрьям белән. Син уйнамыйча да булмый инде? Юк, безнең анда теге конфликтлар китә. Бер көнне мин әйтә, син уенчыклар минекеннән күбрәк ди. Мен әйтәм, мин синнән зурлап әйтмәйтәм. Уенчык дип ул синең коралларыңны әйтәме? Юк, минем Лего күп, Лего. Ой, Лего. Син шулай Лего белән мавыгасыңмы ни? Ни өчен? Ни өчен? Әйе, баш мие. Эшчәнлеге өчен. Тыңлаган кешеләргә әйтәм, дөньядагы минемчә иң яхшы уенчы ул Лего. Уенчык. Кем аны уйлап тапкан, ул гений, ул гений. Мин сокланам, мин бик хөрмәт итәм ул кешене, кем уйлап тапкан. Мәрьям үзе уйныймы Лего белән? Уйный, аңа бик ошый. Бик ошый, бик ярата. Сабырлыгың арттымы соң? Кемнең? Бәбиләрең тугач, синең. Сабырлык шундай, сабырлык үлчәм кебек. Кайбер чакта мин шундый сабыр. Бер нәрсә теге чыгарым мине. Но Мәрьям белән талаша башласа инде, анда бетә инде, сабырлык та бетә, бөтен сәбәте. Сиңа ошаган диләр, дөресме? Беләм кемгә ошагандыр. Бәлки ошагандыр да. Мин андый түгел, мин кайын. Мин шук булдым, урамда үстем дисең бит, кемгә ошасын? Бу кирәгме бирә бу? Синнән дә булайракмы ни? Ярай, мөһим, исән сау булсыннар. Амин, шулай булсын. Исән сау булсыннар. Кире синең һөнәреңә әйләнеп кайтсак, әйт әле менә, кешене аксессуарлар бары тик кешегә файда өчен генә кирәкме, әллә ул аның образын баетамы? Менә ни өчен ир-атка шундый затлы билбаулар кирәк? Ни өчен хатын-кызга зәвыклы букчалар кирәк? Ни өчен? Егетнең билбавы һәрвакыт зәвыклы булырга тиеш. Ни өчен? Чөнки ул аның йөзе. Аяк кием яхшы булырга тиеш, чөнки ул синең йөзе. Галстук матур. Ни өчен? Чөнки ул синең йөзең. Хатын-кызның йөзе? Хатын-кызның йөзе, аның йөзе. Юк, ни өчен әйтәм, кешегә ни өчен андай бирләр кирәк? Ул беренчедән сине кабул итү өчен кирәк. Димәк, ул аның образын баета. Баета, ләкин мин әйтмәсем бу ансыз яшәп булмый дип. Ярый, баетмый. Ул кемнең мөмкинчелеге бар, ярый, әлхәмдүлилlah. Ул бит симбиоз. Кеше миннән ала, мин акча керә. Ә мин кая түгәм? Казылык алам, ит алам, сөт алам, ашап алам, халыкка китә. Шулай бит. Әгәр дә миннән алмыйлар икән, ул халыкка китми. Кемнең акчасы бар, алсын, башка кешегә китә димәк. Ул шулай, бер-береңә ярдәм итмәсәң, ул булмый. Шулай.
Беттім? Неше шундай қысқа ғана жауап болды бұл, Данияр? Бұл бик күтмәгәндә булды бу, бик қысқа булды бу. Аксессуарлар турында. Ничегенде син үзеңнең эшләнмәләреңне рекламаламыйсың? Юк, минем эшләнмәләр ул искиткеч эшләнмәләр. Идел буе округында таба алырлык иң яхшы эшләнмәләр. Так. Иң яхшы. Ни өчен? Ни өчен? Чөнки һәрберсенә мен үземнең җанымның бер өлешен салам. Дөрес. Һәм син генә түгел, кай вакытта Мәрьям да сала дип ишеттем. Дөресме бу? Ул Мәрьям бузау. Нара мин аның өчен җавап тотырга туры килә. Ник калдырасың сен әле балалар алдында? Бала калдырмасаң да ала аласың. Юк. Үземнең эшләмәләр өчен мин сүземне тотам. Әгәр дә берәр кеше килеп әйтә икән, теге менә анда мин әйтәм, бер килдән эшлим. Мин әйтмим, юк, все алдым, акчасын алдым, әйдә аны тык дип. Юк, алай түгел. Җавап бирәсең һәрберсе. Җавап әлбәттә. Синең эшләнмәләреңнең култамгасы да бар. Алар нәкъ менә кызыңның исеме Мәрьям белән бәйле. Юк. Юк. Ашуны китерде ул, яңаны ясам. ДХ дидем. Данияр Хаҗиев. Сәлам Мәрьям түгелме? Хаҗиев, юк, Данияр Хаҗиев. Ни өчен алай үзгәртергә булдың? Чөнки син Инстаграмда да шундый матур исем биргәннәр. Мәрьямнеке дә бик матур. Матур, мәйтәм, Данияр Хаҗиев. Яңгырый бит. Бик. Үзгәртергә булдың шуңа күрә. Бәлки бу дөрестер дә, чөнки сине үзеңнең ничек дип әйтә, һәр модны личный бренд диләр. Шәхси брендың аны итәргә кирәк. Сәлам Мәрьям, сәлам Мәрьямны без Алла әйтсә икенче бер проектта кулланырга планда бар минем. Иншалла анысы киләчәктә. Әле булачак проект Сәлам Мәрьям, ул китмәде. Ничә, конечно, ул логотипка күп акча бирде мен хәл булай әйткәнчә. Тагын нинди проектларың бар? Так. Анысы инде икенче тапшырды. Һәр бөтен сөйләп билсә анар кешәйтәчәк. Син безгә тагы киләсеңме? Юк инде, юк. Нәрсәдә һәбит халык күрә һәм халык әйтә, Данияр тагын килсен. Кайта Данияр тагын килсен, Данияр тагын килсен. Шулай булачак, һич шиксез шулай булачак. Данияр, әйт әле, син тормышта кемгә, нәрсәгә таянасың? Тагын белсәм дә шәм. Бу тормышта һәм гомумән нәрсәгә таянып була? Таянып була Аллаһ Субхану тәгаләгә. Ни өчен тагын бер серне ачам сезгә. Әгәр дә тормышыңны җиңеләюен телисең икән, аны кабул итәргә кирәк, нәрсәне кабул итәргә кирәк, ризыгың Аллаһ Субхану тәгаләдән. Мен аны кайчан аңлам? Берсендә ярминкәдә торам, әйбер сатылмый. Сатылмый. Һәм мин тынычландым. Ашап алдым, эчеп алдым. Мен әйтәм, ризым Аллаһ Субхану тәгалә. Мин монда хәт биеп торам, хәт җырлап торам, менә моның хәтле утлар куйым, әллә нәрсә куйым, прожекторлар куйым, әгәр дә Аллаһ Субхану тәгалә аңа риза булмаса, берәйне дә сатмыйм. Шулай. Әгәр дә аңа риза булмаса, берәйне дә сатылмый. Һәм ул сатылган әйбердә дә бәрәкәте булмый. Һәм нәрсәгә таянасың? Кемдер акчага таяна, кемдер дәрәҗәгә таяна. Дәрәҗәң юк, акчаң юк, берәй юк. Аннары нәрсәгә таянасың? Кеше нишли? Кеше бара да әнә поезд астынан сикерә аннары. Менә шул акча дәрәҗә һәм башкасы. Таян Аллага дигән шулай бит шагыйрь. Әлхәмдүлилләх. Әйтәләм, сине нинди кеше яисә нинди вакыйга елмайта ала? Елмайтамы, соңга да писиләр елмайта мине. Күрдеңме син видеоны WhatsApp'та куйган идем? Бер писи Давуд дип кычкыра. Күлү белән дип тора. Икенчесе бер видео бар иде, теге писи менә әйтә пыялага. Менә да вот силкенә. Вот үзең генә карасаң кызык түгел. Ә монда берәү ясаган, янында бер мужик. Булай дип күрсәтә теңе. Булайша. Ну, ул аңа әйтми инде, ул айырым төшергән. Но икесен бергә куйганда Ой. Кичә бүген төнләп, тордым сәгать 4-тә. Ясту укылмаган. Намаз укылмаган. Киттем, тәһарат алдым да, укыдым да. Мәйтәм киремә бер видео карыйм бер мужик, шундый карт абый инде күзлекләр кигән. Теге сөт савыт бар икән, ашып утыра. Теге әллә ничек өйрәтә бу, теге лайфхак имеш. Аша булай аша, тегеләр ашты да. Чыкты да, салмакчы иде. Булай кырыйга түгелде. Күлү белән дип торам. Бөтенесе йоклый, ә мин дурак кеше күп. Иртәнгә дөрттә күлеп утырасың. Дөрттә күлеп утырам. Кызык иде. Юк, шулай һәр кичкенә генә детальдан да ем таба алгач бу бит инде искиткеч. Ну, бар ул шундый кызык аерлар. Бар улаймы? Тагын нәрсә елмайта? Кызларың һичшиксез елмайта бит инде син. Елмайта инде, елмайта. Чәчемне агарта дисең. Ой, чәч. Алай димә инде, сезнең искиткеч кызларыгыз. Әлхәмдүлилләх искиткеч. Лия турында да берәр сүз әйт инде, Данияр. Лия, мин хәлә җыштым. Миси бик катырдым. Асия кадам әйбергә кайганнар әйтәләр дисә асия. Менә бу камерага. Әлхәмдүлилләх.
Әлхамдулилля, ул тормышның бүләге ул. Хатын, кыз, хатының, балалар, ул бүләк. Бүләк, әлхамдулилля. Һәм ул бүләк каян килә? Мин бер кайчан һәр вакытта әйтәм. Хатының яратырга ярамый. Балаларны яратырга ярамый. Бу дөньяны яратырга, акчаны яратырга һәм бер әйбәттә бу дөньяда яратырлык бер нәрсә юк. Бер нәрсә юк. Яратырга кирәк Аллаһ Субхану Тәгалә. Әгәр дә аны яратасың икән, синең әлхамдулилля күңелеңә мәхәббәтен дә сала, хатыныңа мәхәббәтен дә, балаларыңа мәхәббәтен, әтиеңә әлбәттә мәхәббәтне. Бөтен бер Аллаһ Субхану Тәгаләдән килә. Әгәр дә артык яратасың икән бөтенесен, нәрсә була? Бер көнне ул бер кемгә дә сер түгел. Аны әйтәң, әйтмәң, бер көнне килер, мәсәлән, балаларың китер. Бер көнне килер, якыннарың китер. Аллаһым сакласын. Әгәр дә синең мәхәббәтең аңа гына бәйләнгән икән, субханалла, шундыйга килә кеше диненнән китә. Диненнән киткән кешеләр бар. Кеше дәрәҗәсен югалта, диненә зәгыйфлек килә. Кеше дәрәҗәсен ала, диненә зәгыйфлек килә. Ярлы булганда кеше намаз укый ул. Ә бай булгач кешенең вакыты җитми. Субханалла. Нәрсә ди? Мин дә соңыннан җыеп укыйм ди, субханалла. Ләкин җыеп укыгач та бит әле ярата. Тагын кеше дөрес аңламыйча. Мин кайчан әйтәм, бер кешене яратырга кирәкми дип. Бер кешене яратырга кирәкми, шул вакытта бөтен кешене яратырга кирәк. Кайчан син бөтен кешегә генә битараф буласың, шул вакытта син бөтен кешене ярата аласың. Ничек була инде бу? Ничек була? Мин әйтәм. Кеше белән синең арада шәхси мөнәсәбәт булырга тиеш түгел. Әгәр дә кеше сине үпкәләтә икән, бу синең белән сез икегезнең арагыз. Аллаһ Субхану Тәгаләдә юк. Димәк, моны кичереп була. Ничек сине үпкәләттеләрме? Берсе әйтте, менә син мондый, берсе анда начар комментарий язды, берсе аягыңа басты, бер аягыңа типте, матур күлмәгеңне 15 меңлек, 20, 30, 100 меңлек күлмәгеңне пычратты. Үпкәләтмә, алай итегә гафу итмәсәгә әйбер юк ул. Субханалла. Һәм тырышрак гафу итәргә. Иң мөһиме. Әгәр кешене гафу итер өчен нишләргә кирәк? Кешеләрне яратырга кирәк. Әгәр дә бер кеше генә тулайым яратасың, син башкаларга мәхәббәтең җитми. Димәк, бөтен кешене бер тигез яратырга кирәк. Хатыныңны да, балаларыңны да, күршеңне дә, дустыңны да, коллегаңны да. Әлбәттә. Алар бөтенсе төрле мәхәббәт. Эшләрең уңышлы барсын, юлларың хәерле булсын, исән имин яшәгез. Рәхмәт. Гаилә иминлеге телибез сезгә. Амин шабыз. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән бүгенге чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Исән сау булыгыз, саклагыз бер-берегезне.